2022 елга йомгак ясау тантанасы энергетик мәдәният сарайы залында шәһәребезнең 370 еллык юбилеена багышланган күргәзмәдән башланды. Бәйрәм кунакларына районның төрле тармакларында ел дәвамында ирешкән уңышлары, тарихка кереп калган мизгелләре белән танышырга мөмкин иде. Чараның төпелеше сәхнәдә күркәм чыгышлар, җыр-биюләр белән дәвам итте. Район башлыгы узып баручы ел нәтиҗәләре, киләсе 2023 елда буласы мөһим вакыйгалар, күләмле төзелеш эшләре белән уртаклашты. Разиф Кәримов шулай ук районның социаль-икътисади үсешенә нәтиҗә ясады. Бүгенге көндә ил сагында торучы зәй егетләренә, аларның гаиләләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Барыбыз өчен дә балаларыбыз, туганнарыбызның исәнлеге, сәламәтлеге, аларның уңышлары, үз хезмәтләре белән туган районыбыз, республикабыз, илебез үсешенә өлеш кертүләре, гаиләләребезнең иминлеге мөһим. Моның өчен илләребезгә тыныч, күгебез һәрчак аяз, күңелләребез күтәренке булырга тиеш. Тантананың бүләкләү өлеше матур һәм мактаулы узды. Зәй муниципаль районының мактаулы гражданины исеме Нефтегаз акционерлык җәмгыяте генераль директоры киңәшчесе Фаат Камаровка һәм Россиянең атказанган спорт мастеры Зәй спорт мәктәбе директоры Регина Салиховага бирелде. Татарстан дәүләт советы рәисенең рәхмәт хаты шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Петр Тимоськов һәм Аксарау җирлеге башлыгы Юрий Гыйльмановка тапшырылды. Ел җитәкчесе 2022 муниципаль конкурсында 4 җитәкче җиңү яулады. Район башлыгының рәхмәт хаты күп еллык намуслы хезмәте өчен район ветераннар советы рәисе Алексей Алексеевка, хәрби хәрәкәтләр ветераннары Сергей Хватков белән Валентин Атласовка тапшырылды. Кышкы әкият иң зәвыклы бизәлеш конкурсы җиңүчеләрен бүләкләү бәйрәм чарасына үзенчәлек өстәде. Төрле номинацияләр буенча районның иң яхшы предприятиеләре һәм оешмалары бүләкләнде. Бәйрәм чарасы матур чыгышлар, җыр-биюләр белән үрелеп барды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.